Сәлем минем кичкенә ярдәмчеләрем. Шаян пластилинның бүгенге чыгарылышы үзенчәлекле булачак. Чөнки без яшаячак сынның кырыйлары тигез булуы кирәк. Киресенчә, бүгенге кунагыбыз бик йонлаш һәм бүдерә булачак. Я достым, син әзерме? Алайса тизрәк әзерләник. Бүген безгә соры, кара, ак һәм ал төсле пластилин кирәк булачак. Шулай ук очлы агач таякчык белән стек, ягъни пластилинны кисү өчен кулланыла торган җайла матурында да онытма. Афәрин. Кемне ясарбыз икән без бүген? Белеп кара әле. Бу хайванның куе бүдерә йоны бар. Ул авылда әби-бабайларда яши. Аның йоныннан бәйләнгән оекбаш һәм бияләйләр бик җылы. Дөрес, ул бәррән дусларым. Беренче шитеп пластилиннан дустыбызның гәүдәсен ясыйк. Ул дулкынлы, төгәл шикләрсез булырга тиеш. Зур кабарынкы болытны хәтерләтеп торыр. Килеп чыгамы? Хәзер инде бәрәннең гәүдәсен кагаз битенә ябыштырабыз. Аннан аның койрыгын ясыйбыз. Аның да кырыйлары нәкъ шундый ук дулкынлы булырга тиеш. Әйдә, достым, тизрәк минем артан кабатла. Койрыкны гәүдәнең уң ягына ябыштыр. Ул үзе озынча, ә башы түгәрәк булырга тиеш. Искиткеч. Минем бераз гына кара пластилиным бар. Ул бәрәннең тиресендә бик кызыклы булып күренәчәк. Бу пластилиннан без аның башын, тәпиләрен һәм борын тишекләрен ясаячакбыз. Башта детальләр ясап куйык. Тәпиләр өчен 4 озынча буйчык һәм кичкенә кара шарчык ясыйбыз. Аның нәрсәгә кирәк икәнен тиздән белерсез. Минем кулымдагы бу кара пластилин кисәге берничә секундтан сыныбызның борнына әйләнәчәк. Бу чын тылсым кебек. Шулай бит, достым? Әйе, димәк синең бармакларың да чыннан да тылсымлы. Менә шулай әвәләп бер башы киңрәк булган фасоль бөртегенә охшаган деталь ясыйбыз. Бәрәннең башындагы йон бүдерә, шуңа күрә анда дулкыннар һәм кичкенә генә чокырлар ясарга кирәк. Афәрин. Достым, син Кытайда 140 миллионнан артык сарык һәм бәрән яшәгәнен беләйдеңме? Икенче урында Австралия, өченчедә Һиндстан икән. Ә без детальне гәүдәгә беркетәбез дә дәвам итәбез. Ниһаять, серле кара шарчыкның чираты җитте. Аны икегә бүл. Берсен читкә куеп тор, икенчесеннән озынча яссы деталь яса. Башларын бармакларың белән кысып куй. Нәтиҗәдә менә шушындай яфрак килеп чыга. Без аны бәрәннең башына беркетәбез. Бу аның кулагы. Нәкъ шулай ук итеп, икенче кулагында ясыйбыз. Монсында пластилин күбрәк булса, артыгын үзеп алып читкә куй. Бәрәннең ишетү сәләте бик үткен, шуңа күрә ул кискен тавышлардан курка. Шулай булгач аны тыныч кына ясыйк. Хәзер сыныбызга бүдерә башлык ясарга кирәк. Моның өчен пластилин шарны ал, уртасында чокыр яса да, бармакларың белән киңәйт. Башлыкны бәрәннең башына кигезәбез. Бик матур килеп чыкты. Бармакларың белән аны бүдерәләтәбез. Бәрәннәр үлән ашарга ярата. Шуңа күрә әйдә тизрәк авызын ясыйк. Кара пластилиннан уртасында бераз гына киңрәк булган кечкенә буйчык ясыйбыз. Һәм башның аскы өлешенә беркетәбез. Менә шулай. Стек белән кырыйларын һәм тоташу урынын тигезләп куябыз. Шәп. Хәзер кара борын тишекләрен ясарга кирәк. Ләкин кара пластилинны каян алырга соң? Менә сиңа бер яшерен ысул. Тәпиләрен ясар өчен әзерләнгән детальләрдән кичкенә генә кисәкләр чеметеп ал да 2 шарчык тәгәрәт. Менә шулай. Бармакларың белән кысып куй һәм сынның башына ябыштыр. Аннары шул түгәрәкләр өстенә түгәрәк тишекләр яса. Менә шулай. Һәм икенчесе. Булды. Ә хәзер бүдерә йонлы дустыбызның тәпиләрен ясар вакыт җитте. Буйчык тәгәрәт, бер башын киңрәк калдыр. Бу туяк. Стек белән гәүдәне күтәр дә детальне бәрән тиресе астына беркет. Буламы, достым? Шәп. Аннары калган 3 тәпин яса. Ә синең тау бәрәннәре турында ишеткәнең бармы? Алар диңгез тигезлегеннән 5000 метр биеклеккә менә алалар икән. Бу бәрәннәр кыялар арасында яши. Аның каравы, гомерләренең күбрәк өлешен Алеп болыннарында үткәрәләр. Ә берәр куркыныч янасы шундый кыялар арасына кирип качалар икән. Бу мөләем җәнлекләр бик куркак. Шуңа күрә аларга тиз генә качып китәр өчен җитез тәпиләр кирәк.
Соңғы ике тәпине бәрәннең тиресе өстенә ябыштыр. Тәгәрәтәбез. Менә шулай. Ябыштырабыз. Инде безнең тәпиләребез әзер диярлек. Менә шулай булды. Хәзер калган пластилиннан 2 яссы түгәрәк яса, аларны да бөдерә итергә онытма. Тәпиләргә ябыштыр. Соңгы түгәрәктән 2 кисәк бүлеп ал да тиресен бизе. Булды. Хәзер инде үзләрен ясарбыз. Менә безнең бәрәнебез ничек матур килеп чыга. Бик матур булды. Ак пластилиннан 2 шып-шыма шарчык тәгәрәт. Аннары бармакларың белән бәрәннең башында кичкенә генә чокырлар яса һәм шунда шарчыкларны ябыштыр. Менә шулай бармакларың белән бастырып куй. Булды. Аннары күз караларының чираты. Ак түгәрәкләрдә очлы таякчык белән тишекләр ясыйбыз да кара пластилинны ябыштырабыз. Менә шулай. Булды. Безнең күзләребез әзер. Хәзер инде борын тишекләрен ясыйк. Менә шулай. Булды. Бик матур. Сыныбыз әзерме инде? Ой, ал төсле пластилин калды бит әле. Әйдә без аннан бәрәннең телен ясыйбыз. Менә шушындый озынча деталь әвәләп дустыбызның авызына ябыштырыйк. Аннары стык белән 2гә бүлик. Ура! Бәрәнебезне бизисе генә калды. Тоякларын ясыйбыз, битенә, гәүдәсенә сызыклар сызабыз. Бәрәнебез әзер. Ул сине сәламли. Я дустым, ошадымы сиңа? Алайса, шаян пластилинның чираттагы чыгарылышында күрешербез. Хуш-хуш. Сау бул.